Быйылға Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә кандидатларның исемлеге билгеле булды. Барлыгы премияга 9 кеше дәгъваклы. Алар арасында язучылар, рәссамнар һәм актриса бар. Бүген сүзебез Кояшны кышкан малай, Җил көймәсе, әкиятче малай китаплары белән бүләккә дәгъва итүче Ләбиб Лерон турында. Һәр елның 26 апреле татар халкының рухи тормышында гаять зур урын алып торган тантаналы көн булып хәтергә кереп кала. Бу көнне без әдәбият күгендә якты йолдыз булып балкыган, үзенең иҗаты белән милләтебезне гасырлар буена рухландырырлык, уйландырырлык кыйммәтле мирас калдырган күренекле шагыйребез Габдулла Тукайны искә алабыз. Һәм инде татар мәдәнияты, әдәбияты һәм сәнгате өлкәсендә аеруча зур уңышка ирешкән шәхесләребезне Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиясе белән бүләкләүнең дә шушы датага туры китерелүен символик вакыйга буларак кабул итәбез. Татарстан Республикасы дәүләт премиялары буенча комиссия карары нигезендә быелгы 2021 елда әлеге премиягә тәкъдим ителүчеләр исемлегендә Ләбиб Лерон да бар. Мин кукурузлы елларның китек шат авазы. Мин карантинлы дөньяның ятим кайтавазы. Мин акматчага эленгән сиртмәле бишек. Мин киез белән тышланган сыкылы ишек. Мин асылмалы җиделе лампа яктысы. Мин акшарланган миштәге учакның шаткысы. Мин балачагым күгендә уйнаклаган яшен. Мин әниемнең мендәрен чылаткан күз яше. Мин җиргә ятып үксегән көзге яңгыр җиле. Мин ятим үскән әтинең иң авырткан җире. Мин ике авыл арасын тоташтырган сукмак. Мин гомер буе бик еш башка төшкән тукмак. Мин яңа пешкән ипиле зур киндер биштәр. Мин иске китапханә һәм андагы киштә. Мин укытучы апаның хәер хаклы карашы. Мин борынгы бабамнарның төзәләсе ярасы. Мин иясенә ирешмәгән тәүге сөю хаты. Мин шигырь, мин поэма, мин хисләр тәгълиматы. Күп авындым, җитәр. Хәзер мин элекке түгел. Мин яшьләре кипкән күз бүген. Мин дөньяны күрәм яңаша. Мин яшим өр-яңадан. Мин вакыт яршыгы, мин каләм, мин кәгазь. Теләсәгез, теләмәсәгез дә, ни генә дисәгез дә, мин шагыйрь барыбер, мин шагыйрь. Тукайның туган көне татарның сабантуен хәтерләтә. Гадәттә сабантуйга бит инде катнашучылар бик күп булаймы? Мәйданга чыксаң, көрәшләр арасында бер 30-лап, 36-лап кеше булырга мөмкин. Ә шуларның абсолют батыры берәү булса, анда тагын беренче, икенче, өченче батырлары бар. Нәкъ менә шушы көрәшне хәтерләтә име. Һәм әдәбият мәйданында да киң, менә мин Ләбиб Леронны каян беләм, әйтик, Яшьленче газетасы безне берләштергән. Яшьленче газетасы ул вакытта Пионер газетасы түгел, шун әдәби газета иде. Анда Зөлфәт мөдәррисләр безнең бөтен үзебезнең шушы классикларыбыз эшләп чыныккан мәктәп кебек иде ул. Менә без инде Ләбибне шуннан төрле беләбез име. Һәм әйтергә кирәк шунысын, менә бу Яшьленче мәктәбе һаман анда эшләгән кешеләр бүгенгесе көндә әдәбиятта, татар әдәбиятында җиң сызганып эшләп яталар. Безнең буын ул аның әсәрләре белән дә үстерисәм дә хишатлы булма. Аның транзистор учала дигән китабы бар иде. Мин инде башлангыч сыйныфларда бик ятып укый торган китабым иде. Кат-кат кайта торган. Әле бер көннән шуны үземнең дә 7 яшьлек малайга укып карадым. Бергә укыдык инде. Татарча инде. Бик актуаль аңа да ошады. Димәк инде язучының искерми икән 30 еллар эчендә иҗаты инде ул начар түгел. Теге төрле буыннарга да барып җитә икән. Минем өчен инде беренче чиратта балалар язучысы. Ул һәм шушы тип аның юнәлеше дә минем уйлавымча нәкъ менә шушы. Әдәби мираска безнең татар әдәбияты тарихына битараф булмаган, аның һәр битен бөртекләп җыеп бара торган, үзенә күрә хәтта шәхси бер татар әдәбияты, мәдәнияте, сәнгате, тарихын, архивын җыйган әдип дип әйтәм мин аны. Безнең әдәбиятның данлы үткәннәре, данлы исемнәре, ул алар белән кызыксынып бөтенесен барлап, янып яши дип әйтәсем килә. Менә бу әйбет бик зур нәрсә инде. Аннан соң бит инде юморист, пародиялар яза, яшьтән бик күп пародиялар язды. Менә шулай итеп, үзенә күрә бер
энциклопедия дик бер талант дип әйтергә кирәк инде. Бу bundan. У башкалардан аерылган шул. Һәм актив, ил яза. Әле бит әле шушы әсәрләре балалар өчен иҗаты бүгенге көндә бик кирәк бит инде менә. Әлифба белән теле аштырырга тиешле булган һәм татар телен ябышып, саклап калырга тиешле булган буынга ул балалар өчен шигырьләр бирә. Язучы, шагыйрь, журналист, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Муса Җәлил, Шәйхи Маннур һәм Абдулла Алиш исемендәге премиялар лауреаты, безнең Мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб Лерон иҗат итмичә яши алмый. Без дә аңа дәвамлы иҗат итүен телибез. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.